Татарстанда графика дөньясында проекты старт алды. Графика дөньясында мәдәният һәм сәнгать өлкәсендә белем бирү һәм остазлык проекты. Ул яшь буынга традицион рухи әхлакый кыйммәтләрне җиткерүгә юнәлтелгән. Әлеге проект кысаларында графика укыту методик китап нәшр ителде. Казанның милли китапханәсендә әлеге китапны тәкъдир итү чарасы узды. Графика дөньясында проект аша теләгән кеше рәсем күнекмәләре белән таныша ала. Проектның онлайн һәм офлайн программалары сәнгать мәктәбе булмаган торак пунктларга яшәүчеләргә дә рәсем ясау нигезләрен өйрәтә. 280 биттән торган басма график техникаларны мөстәкыйль үзләштерергә ярдәм итә. Китапның авторлары Фешн исемендәге Казан сынлы сәнгать училище директоры Ольга Гыйльметдинова һәм рәссам Розалина Мусабирова. Бу китап Россия Федерациясы президентының гранты ярдәмендә дөнья күрде һәм безнең проектка китап чыгуына түгел, әле алда безнең бар мастер-класслар. Без аларны республика күләмендә төрле районнарда уздырачакбыз һәм теләгән балалар алар безгә мөрәҗәгать итәргә тиешләр. Без бу дәресләрне бушлай уздырабыз. Проект Казан сынлы сәнгать училищесы мәдәниятне үстерү ресурс үзәге ярдәме белән тормышка ашырыла. Татарстан Республикасы өчен эшләнгән проект. Россия Федерациясы шундый акчалар чыгарып, мондый проектны ярдәм иткәч, минемчә, һәр бала үз шансын калдырмасын. Безнең бу китапта 5 төрле график техника күрсәтелә. Бу график карандаш, аннан күмер белән ничек матур рәсемнәр ясарга була өйрәтелә. Соус, перо, туш и акварель. Басманың үзенчәлеге шунда, китапта Казан сынлы сәнгать училище студентларының эшләре бирелгән. Һәр укучыга үз көченә ышанырга, темадан соң биремнәрне башкарып, материалны ныгыту өчен сорауларга җавап биреп, иҗади үсәргә мөмкинлек бирә. Теләүчеләр графика дөньясында проектында катнашу өчен экранда күрсәтелгән электрон адрес аша осталык дәресләренә теркәлә ала. Ләлә Зайнуллина, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары.